Мәдәният дөньясында ел вакыйгасы татарлар белән башкортлар кабаттан бер сәхнәдә. Ике тугандаш халык күптәнге күркәм традицияләрне яңартып, дуслык күперен сузды. Бөтен Россия фестиваленең гала концерты 12 шәһәрне берләштереп Казанда тәмамланды. Ике милләт вәкилләрен бер урынга туплап кына калмады, бу мәдәни мирасны барлау мәсьәләләрен дә күтәрде. Айгөл Бәдретдинова яңа проектны оештыручылар белән аралашты һәм яңа сезонга алар нинди асыл максатлар куя. Менә сезнең өчен Казан нәрсә ул? Туган ягыгыз кебек булгандыр инде. Казан инде ул, Казан тарих, Казан ата-бабалар тарихы, шуңа күрә монда һәрбер йорт, һәрбер урам үзенчә җиктер якын. Татарстан белән Башкортстанның халык артисты Айдар Галимов Уфада яшәсә дә Казанның һәр тыкрыгын белә. Репертуарында төрле телдә 400 җыры булган артист ике республикада да популяр. Дуслык күпере араларны якынайтты гына ди. Заманлар бик тыныч түгел, бигрәк тә милли мәсьәләләр, бигрәк тә тел мәсьәләсенә килгәндә проблемалар җитәрлек ике халыкта да. Менә шунда без күрсәтергә бурычлы идек миңа калса. Әле көндә бер сәхнәдә бер булып безнең бердәмлекне күрсәтү кирәк иде сәхнәдән. Җиткерделәр дә масштаблы итеп 220ләп татар һәм башкорт башкаручысы. Татар белән башкортларның уртак җырчысы Фидан Гафаров моңы белән алдыра. Татар эстрадасы йолдызы Зәйнәп Фәрхетдинова халыкчан җылысы белән. Илсаф ике милләт эчендә уртак темадагы җыр әзерләгән. Татар башкорт инде гармонсыз яшәмәгән бит. Курай, гармон, аларның тип музыкаль инструментлары дип әйтер идем. Шуңа күрә ул ике милләтнең дә чагылышы табыла дип уйлыйм бу җырда. Яшьләр дә кимен куймады. Азат Абитов сөйкемле сөяге белән тамашачы күңелен әсир итте. Күпләр аның тышкы кыяфәтенә, зәвыгына, сәхнәдә үз-үзен тотышына гашыйк. Милли моңнар белән тулы сәхнәгә татар һәм башкорт җырчысы Элвин Грей заманчалык истәде. Яңача аранжировкалы җырлары белән биетте. Әмма башта уятты. Хәлегез биткән, кайтып йокларга уже вакыт җиткәндер дә. Юкмы? Ну күренеп тора шул. Юк. Шул сүзләре җитә калды, халык урыннарыннан торып бии башлады. Кыскасы 4 сәгатьлек тамаша үз максатына иреште. Шундый бер уртак концерт инде кирәк дип үзебез йөридек инде. Күптән нишләп менә шундый бер концерт булмый микән дип Башкортстан сәнгать әһелләре дә килеп һәрвакыт үзләренең чыгышлары белән Казанны сирәгрәк әлбәттә сөендереп торалар. Шуннан да сирәк Казандагы дуслык күперендә булучылар күпчелекнең башкорт башкаручыларын белмәвен аңлады. Алар белән танышу өчен менә дигән мөмкинлек бу фестиваль диләр. Менә безнең Казан егетләре. Аларга җавап итеп башкорт егетләренең караган төркеме. Менә башкорт милли биюләре. Менә үзебезнең Казан ансамбле татарчага баса. Бу ике республика алар туган республика, бер кан, бер культура дип әйтергә дә мөмкин. Шуңа күрә менә бу проект бик кирәкле. Без аларныкы, алар безнеке белән таныша. Телебезне, гадәтләребезне, үзебезнең милләтебезне саклауда, күрсәтүдә нинди сәләтле халкыбыз безнең ике республикада да. Аны бөтен дөнья күрсен дигән бу проект. Башкортстанда яшәүче татар халкының да теле хакланыр дип һәм бuna ысындан да мин Хәйрулла улының фикеренә кушылам, чөнки һәрбер туган тел үзенең үзенчәлеген хаклаган һайын без бер-беребезнең телдәребезне ныгытабыз. Фестивальне Мәскәүнең Кремль сараеннан башлап татар һәм башкортлар яшәгән 11 төбәктә карадылар. Россия башкаласында аеруча җылы кабул иттеләр ди артистлар. Һәм Дунапаның үз тавышына җырлау өчен көрәшендә дә җиңгәннәр хәтта. Маймыллар дип бетерделәр. Әйдә әйтсәләр әйтерләр, мен аларга үпкәләмим, чөнки шул маймыл токымыннан инде без. Шушындый вакытларда инде җыр белән дә без алдап торсак нәрсә инде? Халык тере артист карарга килә, тере җыр.
Milli үзенчәлекне җиткереп кенә калмады, артистларны да бер-берсенә якынайтты фестиваль. Гастрольләргә автобуста йөрүләр, мәзәк хәлләр. Фидана бу үзенчә бер кызык бит инде ул үзе теге ходячий анекдот дияр кирәк. Ул теге бер анда күргәнсезләр кафеда исте булды да, ул тышка алып чыгып утырып ашады. Без инде аны шундый комический теге скетчка әйләндереп, аны нигә төшереп алып, даже YouTube'ка да куйдылар. Кафе кырыенда йөгереп йөргән эт тәмәсе дә юк. Нигә? Ашыгыз тәмле булсын. Фестивальне оештыручы продюсер Рифат Фаттахов белән аралашканнан соң грандиоз тамашаның дәвамы булачагына инандык. Барлык концертлар шыгрым тулы залларда үтте. Бүген дә туланышлык. Бу инде әлеге проект халык тарафыннан кабул ителде дигән сүз. Җырчыларны теге күпләп җырга тырыштык. Әмма ләкин алар күпчелеге әле киләсе проектларга да калды. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Бу узы баручы атнаның иң мөһим вакыйгалары иде. Бер атнадан адымнар вакытында очрашырбыз. Исән-имин булыгыз.